Кураши келгімай алға. Исәнмесез, рәхим итегез. Тәтеш Татарстанның Мордвалар иң күп яши торган районы. Бирегә алар 17 гасыр башында күченеп килә. Хәзер 8 авылда 2000-гә якын мордва гомер итә. Бу район халкының 9% дигән сүз. Идел буенда урнашканга элек-электән мордвалар балык тота. Шулай ук иген үстерәләр, күпләп мал-туар асрыйлар. Авылда яшәп, туган телне саклыйлар. Һәрбер авылның үзенең шундый укулыннары бар сөйләшә торган. Не яртсаларның макшылар инде, яртсы ирзелар. Бик әйбәт кенә торабыз. Судите вы меня, что я боевая, а меня мама родила 9 мая. Анатолий белән Любовь Врясовлар Мордва гаиләсе. Моннан 46 ел элек өйләнешкәннәр. Гаиләләре белән укытучылар, үзләре дә, уллары да мөгаллим. Если общий педагогический стаж, это уж теперь, наверное, 175 лет. 175 или более. Мордовские щи. Алар безгә авылда һәркем яратып пешерә торган мордва кәбестә ашын мичтә пешереп күрсәтте. Биредә аны күп итеп кәбестә, ит һәм үзләре генә белгән тәмләткечләр салып пешерәләр. Кунаклар килешенә менә шундый бай табын да әзерләгәннәр. Бу өстәлдә мордва халкының бөтен ризыкларын, бөтен милли ризыкларын күрергә мөмкин. Скажите, пожалуйста, вот что из этих блюд можно выделить и какое блюдо бывает на каждом празднике у вас? Ну, на каждом празднике у нас чугань-кисель, которая делается из калины, курягу, чернослив сюда. Это такой напиток. Это как напиток. Монда халык эшләп яши. Райондагы 14 зур агрофирманың 3-се шушы җирлекләрдә урнашкан. Ә бер Урюм авылында гына 5 крестьян-фермер хуҗалыгы бар. 8 мордва авылына 3 урта мәктәп эшли. Без Килдеш урта мәктәбендә булдык. Бердә 63 бала, 4 милләт вәкиле укый. Татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар. Балалар бер-берсен хөрмәт итәләр. Укытучыларны да шулай ук барлык милләт вәкилләрен дә хөрмәт итәләр. Бергә төрле бәйрәмнәрдә катнашабыз. Районда республикада 3нче булып халыклар дуслыгы йорты ачылган. Анда Тәтештә яшәүче һәр милләтнең үз берләшмәләре эшли. Күп милләтләр районда шушы дус, тату, һәрберебезнең йоласын гырвадан исәпкә алып, без ел сайын шуның хәтле күп эшләр алып барабыз. Шулай туры килде, без барган көнне Киртәле авылында бер гаилә булып яшибез исемле фестиваль бара иде. Анда тирә-юньдәге барлык авыллардан җыелганнар. Мордвалар, татарлар, руслар, чуашлар күңеләшә. Менә шулай яши бүген Мордва авыллары. Ә безнең сәяхәтләребез дәвам итә. Мордва теле белән әйткәндә, Немзинг. До скорых встреч! Күрешербез! Тәтеш районыннан Ильич Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.